Өфі тарихи вақиғаны салют менен билдәләй, байрам фейервергі бүгін Ленин майданында көтілі, һәм оны бар республика халқы күзәтә аласак. Әлеге вақытта онда біздің ижади түркем эшләй, яңалыктар сыгарылышы һуңында салют тура эфирда трансляцияланасак. 2030 елга тиклем Башкортостанда 300-гә якын янгын һүндерү деполары сафка инәсәк. Улар башласа янгынга бәйле күсергән эшләгән алган төбәктәрдә төзелә. Тәүге объектларның береһе июльдә Кушнаренко районында асылды. Яңы частьтың гадәттән тыш хәлләргә әзерлек кимәле менән төбәккә эш сәфәре барышында Ради Хәбиров танышты. Республика итәкчесе, шулай ук авыл хуҗалыгы предприятиеләре, парктар һәм социаль объектларда караны. Был хакта тулырак безнең киләһе репортажда. Җиләкләрне кулдан күтәреп алып булмый. Карагызны даже. Емеш шиләк шул тиклем күп йыйып кына өлгерти питомник хезмәткәре Илгиз Ширәязданов. 2 ел элек Әхмәт авылы биләмәһендә Столыпин агрокомплекс асылган. Бында емеш шиләк тулы циклыма җитештерелә. Уңыш серен компания итәкчелеге селекция институтлары менән тыгыз хезмәттәшлек итү менән бәйләй. Әле бында республиканың климат шартларынан тап килгән 150 ашу сорттан торган культуралар үстерелә. Столыпиндар киләсәктә Россиядә иң ире емеш шиләк хуҗалыгы булдыру максаты мы яшәй. Мы сейчас будем производить вот только малины 1 миллион штук в год. 1 миллион саженцев. На гектар нужно 1166. То есть эти 10 гектаров не занимаетесь? Это не наша позиция. Не ваша позиция. Это долго. Наверное, Я нашел ту нишу, в которой нет никого практически. На рынке России нет никого. Быел июльдә район үзәгендә янгын һүндерү депоһы асыла. Объектты файдалануга тапшыру өчен республика адреслы инвестиция программасы секторында 60 миллиондан ашу акча бүленгән. Ради Хәбиров бинаны карап чыккандан соң техника һәм кораллар менән кызыкканды. Янгын һүндерүчеләр белдерүенчә, уларга 2 машиналарын яңартырга һәм депоны язландырып бетергә кирәк. Төбәк итәкчесе буның өчен республика бюджетыннан акча бүлергә кушты. Был деполар иң беренче сиратта авыл yerендә төзелә. Был исә яңа эш урыннары. 28 депога 1031 эш урыны буласак. Иң мөһиме был деполар яңгын һүндерүгенә түгел, ә профилактик эштә апарасактар. Ради Хәбиров район үзәгендәге поликлиникалла булды. 2 катлы бина бүген ярым йомерек хәлдә. Шугылау сирләрнең гомеренә хәвеф мәянай. Норматив күрсәткечләр буенча ул сменаны 150 пациентка исәпләнгән. Әмма сынбарлыкта 2 тапкыр күбрәк кеше кабул ителә. Район үзәгендәге поликлиника узган бу вакытның 2нче елларында төзелгән. Ошо вакыт эчендә бында бер тапкырда капиталь ремонт үткәрелмәгән. Әйтергә кирәк, соңгы елларда стеналарда төрле зурлыктагы ошында ярыкта барлыкка килгән. Шуңа карамастан медицина хезмәткәрләре үз бурычларын намыслы үтәй. Поликлиниканың состояниесе бик куркыныч. Теге якларны вообще она яптылар. Шуннан соң нәрсә әйтәм. Врачларга рәхмәт, ярдәм күрсәтәләр. Врачларга рәхмәт, үзләренең вазифаларын үтәйләр. Без килгәндә менә ярдәм күрсәтү ул безгә зур шатлык инде. Республика итәкчесе медицина персоналы һәм пациентлар аралашты. Әңгәмә барышында ул поликлиниканың нинди белгечләргә кытлык кисерүе кызыкканды. Башта билдәләүенчә, әлеге вакытта кардиолог, педиатр, нарколог, психиатр һәм фтизиатрдар итешмәй. Ради Хәбиров Һаулык һаклау министрлыгына яңа бина төзү яки искән ремонтлау буенча тәкъдимдәр әзерләргә кушты. 1982 елны ук төзелгән инде, капиталь ремонтлар булганы бик юк. Конечно, табиблар да күбрәк кирәк. Хәзер инде барсы да узкий специалистлар дибез бит инде. Шуның өчен яңа поликлиника бинасы булса бигрәк тә яхшы булыр иде. Су юк, канализация юк, менә үзе. Төзекләндерү эшләре партизан урамындагы ятакка талап ителә. Ошондай үтенеч менән республика башлыгына күп балалы әсәләр мөрәҗәгать итте. Улар фикеренчә 2 катлы бина авария хәлендә. Уңайлыктар турында әйтеп торалар түгел. Ради Хәбиров был проблеманы шәхси контрольгә аласаган һәм көзгелеккә ятактан торышын килеп карайсаган белдерде. Балаларның кирләрен җуырга кирәк, су кирәк бит инде. Постоянно колонкада су юк менә үзе. Туалет юк. Нәрсә эшләргә тиешбез? Шуның белән барганы инде анарга. Ради Фәртович инде безнең главага инде әйтте инде. Не диде? Октябрь аена хәтлем эшләргез диде. Килеп тикшерәм, октябрь аенда тагын киләм, шунда карармын диде, тикшерәм диде инде. Ради Хәбиров Советтар Союзы герое Валентин Паширов исемендәге мәдәният һәм ял паркында караны. Уны төзекләндерү Торлак һәм кала мөхите милли проекты секторында 2 этапта башкарыла. Бында юлларга асфальт һалынган, агачлар утыртылган, яктырткычлар, эскәмияләр сәхнә куелган. Шулай ук балалар өчен хәвефсез уен майданчыгы эшләнгән һәм фонтан ремонтланган. Инде монда бит килеп йөреп булмайды, балалар белән уйнарга да юк иде урыннар. Хәзер инде бик матур эшләгәннәр, балачага уйнарга площадкалар,
Йомшак изен чәйгәннәр, качеллар бала шага белән көндә килеп йөреп була. Республика етәкчесе үҙәк майданда төҙөкләндереү барышында тикшереп сыҡты. Заманса ҡала мөхитен формалаштырыу программа сикторында проектты тормошҡа ашырыу өсөн 10 миллион һум аҡса бүленгән. Эш сәфәре барышында Ради Хәбиров район хакимияте башлығы Руслан Ғиззәтуллин менән башлыҡ сәғәте үткәрҙе һәм районды үҫтереү мәсьәләһен күтәрҙе. Илдар Байбулатов, Артур Ханов, Илшат Ҡаҙыҡулов, Марат Юнусов һәм Владимир Шевчук. Яңылыҡтар, Кушнаренко районы.